Әссәләмегаләйкүм вә рахматуллаһи вә баракатуху, хөрмәтле Фәгыйлә ханым! Казахстаннан, Семей шәһәреннән бөтен Русия татарларына һәм Казан татарларына кайнар-кайнар сәламнәр! Семей шәһәре бик бай, тарихи бай шәһәр. Монда күпме татарлар яши, меңләгән татар яши. Үзебездә татар бистәсебез бар. Анда урамнар да татар урамнары, татар исемнәрен йөреткән урамнары бар. Ул Габдулла Тукай, Муса Җәлил, Мусин, Габбасов дигән кебек. Семей шәһәрендә татар сәнгать мәктәбе дә эшли. Анда төрле милләт, безнен моныбыз, безнен җырларыбыз, безнен матур гореф-гадәтләребез өйрәнә. Семей шәһәрендә элек җиде мәчет булса, бүгенге көнгә хәтле өч манаралы татар мәчет сакланган. Әлбәттә, татар кая гына яшәмәсә, без, безнең милләт сибелгән милләт. Без төрле-төрле почмакта яшәсәк тә, әлбәттә, без үз динебез, үз телебез, үз гореф-гадәтләребезне сакларга тырышабыз. Шуңа күрә бүгенге көнгә татар булып без сакландык. Әлбәттә, актуаль проблемаларның бере ул э, тел саклау. Чөнки тел югалса, милләт тә югалачак. Икенче ул безнең гореф-гадәтләре э, мәсьәләсе. Һәм өченчесе ул э, катнаш никахлар. Шуңа күрә сезнең каналыгызда 2000-нән артык кеше язылган, 2000-нән артык татар язылган. Мин уйлыйм, әгәр без бергәләшсәк, Бердәм булсак, бергә булсак, бу проблемалар, Аллаһ бирса, чишелер. Сезгә уңышлар. Аллаһ Тәгаләнең сезгә рәхмәтләр яусын. Эшләрегезгә Аллаһ бәрәкә, уңышлар насыйп итсен. Тагы бер кат сезне Казахстаннан, Симпалат шәһәреннән сәламлим.